Һәр ел сайын октябрь җитүен түземсезлек белән көтеп алам. Бу ел фасылы минем йөрәгемә уелып калган һәм күңелемә иң якын булган вакыт. Чөнки 1981 елның 5 октябрендә мин тәүге тапкыр әни булу бәхетен татыдым, дип яза башлаган үзенең язмасын Мөршидә ханым Шаряева. Татлы улыбыз, кадерле тормыш иптәшем, яраткан әткәебез Эдуард Алышев бүген туган көнен каршылый. Шул уңайдан без якыннары, әнисе Мөршидә, әтисе Михран, яраткан тормыш иптәше Әлфия, балалары Эмиль, Арина, Алина, Эвелина һәм Эдгар иң җылы теләкләребезне юллыйбыз. Шук, шаян баламның сабый чагын искә алып, никадәр тиз вакыт узып киткәнен аңлыйм. Кичкенәдән үк картайган көнемдә олы таяныч булырсың дип өметләр баглаган күз алмам бүгенге көнемнең олы сөенече дә зур терәгенә дә әйләнде. Ана бәхетен күпсенмәсен генә бер үк Аллам. Бер урамда юл аша гына яшәгән балам көн дә үз иртәсен хәлләремне белешүдән башлап җибәрә. Әни, ни хәлләрең дип сорашуы да минем күңелләрне җанландыра. Киленем Әлфия белән бер-берсенә охшаган пар күгәрченнәр булып, чын мәхәббәт татып, күркәм гомер сөрәләр. Берсеннән берсе матур һәм татлы булган 5 балаларын, сөекле оныкларымны үстереп килүләре дә шатландыра. Безнең өй һәр вакыт бала-чага тавышы белән тулы, шуннан да зурырак бәхет юк ул. В моих воспоминаниях столько трогательных картин твоего детства. В моем сердце огромная любовь, которая росла и развивалась вместе с тобой. Когда ты приходишь ко мне, я вижу взрослого, мужественного, умного, целеустремленного мужчину. Твои честь и достоинство, независимость и надежность – наша гордость. Пусть жизнь твоя всегда будет наполнена смыслом и любовью. Сын, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе, пусть Бог даст тебе всего, что нужно для счастья в жизни. Пусть Он всегда помогает тебе, защищает от невзгод, направляет на верный путь, да и просто дарит душевное спокойствие и равновесие. Главное, верь и в Бога, и сам в себя, тогда все в жизни сложится удачно. Думай всегда только о хорошем, и оно непременно притянется в твою жизнь. Сынок, тебя мы поздравляем. Ты возмужал и повзрослел. В твой день рождения желаем, чтоб с верой ты вперед смотрел. От всей души желаем счастья, широких жизненных дорог, великих целей достижения, в достатке жить и без забот. Счастливым будь отцом и мужем, всегда здоровым, крепким духом. Пусть жизнь подарит, что искал, пусть сбудется, о чем мечтал. Дорогой Эдуард, мы присоединяемся ко всем поздравлениям и с удовольствием шлем в подарок песню на родном языке, которую выбрала для вас ваша мама. Будьте счастливы! Гомер бүләк иттем, бәхетләре булсын дип кенә. Һәм узаттым сине зур елларга, язмышка юлсын дип кенә. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым.
Сыймасы күз корасы кебек, кадірлі дә бала ғазизді. Тіләккәйім башкайына хәсрәт, кайгы сагыш килмәсен бердә. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем.